Ассаламу алейкум, кадерле тугандар, кардәшләр. Белүегезчә, әле 25 елның икенче яртыһына матбугат басмаларына язылу бара. Ошол чорда без үзебезнең укучыларыбызны, дусларыбызны дәртләндерү өчен тагы ла iPhone уйнатырга булдык. Һәм бу уенда катнашу өчен кәмендә 3 кешене Бәрәкәт журналына киләһе ярты еллыкка яздырып, ошо абонементларның фотоларын яки скриндарын түбәндә күрсәтелгән телефоннар буенча WhatsApp яки Telegram аша редакцияга ебәрергә кирәк. 25 июньдән һуң киләһе ярты еллыкка язылу һөҗүмтәләре билдәле булгач, без туры эфир үткәрәсәкбез. Әгәр дә тиражыбыз 2000-дән кәмемәгән булса, иң күп журнал яздырган кешегә менә шундай iPhone бүләккә тапшырылачак. Әлбәттә, башка төрле бүләкләр дә булачак. Шуңа күрә уенда үҙем генә катнашыгыз, бәрәкәтте алдырыгыз, укыгыз һәм башкаларга бүләк итегез.